Йортны кирпечләрдән төзелгән кебек, безнең тәнебез дә күзәнәкләрдән төзелгән. Барлык тере организмнар безнең шушы планетада әйләндереп алган үсемлекләр, хайваннар да күзәнәкләрдән тора. Кирпечләрне күрергә һәм тотарга мөмкин. Күзәнәкләрне күрә алмыйбыз. Алар бик кичкенә. Алар кагаз битенә куеп булырлык иң кичкенә ноктадан да күпкә кечерәк. Бу организм төзелешенең структур-функциональ элементар берәмлегендә гадәти булмаган бер нәрсә юк сыман. Төш, цитоплазма, мембрана һәм интеллекты булмаган башка эчке әгъзалар. Ләкин шуңа да карамастан нәкъ менә күзәнәк дәрәҗәсендә безнең гәүдәнең төрле проблемаларга каршы туру сәләте күренә башлый. Күзәнәк дөньясы гаҗәпләндерергә сәләтле. Күзәнәкләр алардан барлык организмнар җыелган кирпечләр. Бердән-бер күзәнәксез ул вируслар. Үз чиратында барлык күзәнәкле формалары ике патшалыкка бүленә. Беренче патшалык гаҗәеп тереклек белән аерылып торган гадирәк төзелешле прокариотлар, төшләргә кадәргеләр. Алар кайнар су һәм туендырылган кислоталар кебек экстремаль тирәлектә үзләрен яхшы хис итәләр. Икенче патшалык эукариотлар, ягъни төш күзәнәкләре. Тәнебезне тәшкил итә торган күзәнәкләр нәкъ менә эукариотлар булып торалар да. Алар вулканда исән калмасалар да, аның каравы башка уникаль үзлекләргә ия. Иң мөһиме, алар ДНК молекуласы рәвешендәге генетик материалдан торалар. Ягъни бу молекулаларның һәр триллионында сезнең күз һәм чәч төсенә кадәр барлык билгеләр шифрланган. Беренчедән туганнан алып үлгәнчегә кадәр үзгәрешсез кала торган билгеле бер һәм бик мөһим күзәнәкләр бар. Аларга аерым алганда баш миенең кайбер нейроннары, миокард күзәнәкләре һәм күзнең челтәр катлавы керә. Билгеле бер яшьтән соң скелет мускулларында да яңа күзәнәкләр барлыкка килми. Шуңа күрә өлкән яшьтәге кешеләрнең сынган урыннары начар төзелә башлый. Ләкин иң төп фактор апоптоз дип атала, ягъни программалаштырылган күзәнәкнең үлем процессы. Энергияны саклау законы нигезендә бер нәрсә дә юктан бар булмый һәм бер кая да китми. Күзәнәкләрнең яңаруы да шулай ук эшли. Ул бүленә һәм дупликат барлыкка китерә. Әмма мондый клонлаштыруның күп циклларыннан соң корректлы чагыштыру булмаса да, хаталар һәм зарарланулар җыела. Аларның проценты кискен дәрәҗәгә җиткәч, шылбы реакциясе җибәрелә. Регенерациягә сәләт кими һәм башкалар. Өстәвенә картая торган күзәнәкләр билгеле бер сигнал молекулаларын аерып, күрше күзәнәкләргә йогынты ясыйлар. Хезмәттәшләр безнең вакыт бетә дип хәбәр итә сыман. Хейфлик шиген атлап узган күзәнәкләр, ягъни 52 бүлем үз-үзен бетерү гамәлдән чыгару процессын башлап җибәрә. Моңа кадәр цитоплазмада эшсез утырган махсус фермент киллер каспазаларны активлаштыралар. Аларның бердән-бер бурычы авыру күзәнәкне җимерү. Аннары аның калдыклары уртача 90 минут эчендә иммун система тарафыннан юкка чыгарыла. Төгәл генә итеп әйткәндә, башка күзәнәкләр макрофаглар. Бу бактерияләрне эшкәртә торган ичке санитарларыбыз. Алар үлгән күзәнәкләрнең калдыкларын, ягъни организм өчен ят яки агулы булган кисәкчәләрне эшкәртәләр. Кеше организмы төрле тормыш циклына ия булганда һәм бер үк вакытта бүленмәгән триллион күзәнәкләрдән торганга күрә, тормыш сүрелү акрын бара. Әгәр дә без күзәнәкләрне интеллектка ия түгел һәм бөтенләй аралаша белми дип әйтәбез икән, әмма алар үз функцияләрен буыннан-буынга үтәүдән туктамыйлар ди. Аларны бу функцияләр һәм кирәкле мәгълүмат белән кем тәэмин иткән икән соң? Моны җансыз һәм абстракт табигать ясый алыр идеме? Әллә бу шыраклылыкмы? Шулай да акыл тавышына кулак салырга һәм тере кирпечләрдән җыелган кешене яралткан Аллаһы Тәгаләнең кудрәт вә зирәклеген танырга кирәк.